Көзілер күн ел күзгісі. Көзілер fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Tezlikler zamanında yaşayız. Bugün uyanabız, irtegen neler kılasыбызны, neler bulasыбызны аңлабый да калабыз, дуслар. Инде социаль шелтерлердәбез, интернеттабыз, ашаганда, өйдә, каядыр барганда, хәтта мендәр астында телефон белән йоклыйбыз. Шуңа өйрәнеп тә биттек бугай инде. Шушы тезлекләр заманында умарта оясы кебек кайнап торган, шушы ояда ниләр генә гамәлләр, нинди генә гамәлләр кылынмый. Ни хакында сөйли икән дисезме? Әлбәттә инде бүгенге заманның башка халаты түгел, иҗат дөньясындагы кайнау турында фикер йөртербез. Анда да утка чыккан таракандар кебек җырчылар туа. Көндә иртән берничә җырчы туып уянабыз һәм инде чыгын-чыгалар, кая барасыларын белмиләр, ләкин бигрәк урыны сәхнә дип атыйлар да җырлый, дашлыйлар. Бер-ике җыр җырлый беләме, юкмы? Әйе, бер дә куркмыйча әйтә алам. Җырлап карыйлар, җырлыйлар, менә шулай шундый сөйләшүләр бик кызыклы булачак. Бүген кызу булачак әңгәмә. Чөнки бүгенге әңгәмәдәшем шундыйларның берсе, ул инде сез күптән көткән кунакларның берсе, Башкортстаныбыз егете, горурлыгыбыз дип тә әйтә алабыз бүгенге көнне. Радик Юлъякшин. Сәлам юлладык. Радик күзгә күз карашып тапшыру чираттагы чыгарылышы. Студияда Зифа Нагаева, тапшыруның авторы. Сезгә дә хәерле сәгатьтә дип эндәшәм. Ничек килеп җиттең? Хәерле көн, рәхмәт. Радик, ничек мин булай башладым ерактан? Халыкны инде теге безнең бу тапшыруга азрак кына халык өйрәнде. Бик җайлы гына, матур гына, акрын гына барыбыз да яхшы атка пишән кем сала. Ләкин инде мин сине инде бүген инде азрак кына концепциябызны җырып җибәреп, яшьләрчәрәк күлмәк кидерәсе килде. Тапшыруга сиңа карап булай дип әйтәсем килә. Син шул Казанда, алышларда, бәрелешләрдә, урыс телендә әйтсәк, кто выживает дигән дөньяда, эстрадабызда шоу-биз дигән әйбер килеп чыкты бит инде. Шоу-бизнеста дип әйтәсе килә. Өскә ничектер калкугыш урынына килеп чыгып, үзеңне тотып торган яшьләр арасында дәрәҗәле булган җырчыларыбызның берсе Рәсәй күләмендә билгеле булып киттең, танылдың дигән сүз син әйтәсем килә. Күңелең белән, җаның белән, халатың белән кичәге көнгә дә түгел, бүгенгегә дә түгел, иртәгәсе көнгә аваздаш яшьләрнең берсе дип әйтер идем синең булмышыңны. Истәнрәк биктәнрәк карап, иҗатыңа хайранда булучыларның һәм сине бик яраткан ошларның берсе буларак Зифапаң. Шуңа күрә беренче сорау. Радик Юлъякшин килә дигәч берсе әйтә, интернетларда яшьләр фәлән дигән дөньяда вактан алып биеккә кадәр берсе Элвин Грей, икенчесе Радик Юлъякшин, Башкортстаныбызда безгә Радик Юлъякшин. Беренче сорау сиңа шундый. Ник Радик Юлъякшин гына булмады? Бу калмады әле ул? Ник Радик Юлъякшин түгел. Беренчедән без Башкортстанда гына гастролер итәм, Башкортстанда гына яшәм, Радик Юлъякшин булып калыр идем. Тик менә Рәсәйгә сагыр булгач, менә Мәскәүдә яшәгәндә 6 ел яшәдем бит инде Мәскәүдә. 6 ел булып киткән идеме ни? Менә бу хәлләргә. 6 ел яшәдем һәм танышканда бөтенләй кыен әйтергә, Радик фамилия турында вообще кыйнуларга, Юлъякшин дип әйтергә. Һәм без анда уйлый башладык, так, бер псевдоним кирәк, еңел әйтә торган һәм инде европезированный бер псевдоним кирәк. Һәм уйлый башладык, рус исемнәр булды. Шуның инде юк дип әйтә, давай Элвин Грейдә калай, анда күп вариантлар булды. Тәкъдим кемнән булды бу? Тәкъдим үзе уйлана, команда белән, продюсер ма уйлана, һәм инде Элвин Грейдә калдык. Менә тик Башкортстанда гына бөтә концертларда, бөтә районнарда, калаларда, авылларда гелдә миңа Радик дип эндәшәләр. Менә тик Татарстанда бөтә Рәсәй буйлап беркем дә минең исемне лә хәтта белмәй. Алар бөтәләр мине белә, Элвин Грей дип. Һәм балалар менә күрешкәндә мен әйтә, "О, Элвин Грей, сәлам", әйтәм, "Сәлам". Һин минең исемне беләңме дисәм, алар Элвин Грей әйтәм, "Юк, Радик". "Юк, һин алдайың" дип әйтәләр. Шулай. Тик Башкортстанда гына бөтәләр белә, Радик Юлъякшин икән. Ләкин Татарстанда да белә торганнардыр. Бар. Исем кешене исем итми, исем кешенең халаты, үзенең кеше данын үзе эшли. Шулай бит. Менә син бүгенге көнне атылдың инде капыл атылдың дип әйтергә кирәк. Капыл кешеләр, менә дәрәҗәле абзыйларың, дәрәҗәле шәхесләр сәхнәне гомер буе тота. Менә булай атылыр өчен. Син бу атылуның иң беренче тапшыру башында шундый ук сорадан башлыйк әле бу егеткә ягабыз. Менә моның син сәбәбен барыбыр да иң беренче ни дип әйтер идең?
Никтен менә капыл атылу, яки син аңа кичкенәдән туганнан бирле син без белмәгәнбезме, әзерлек булганмы? Ни белән бәйле булды бу? Без капыл юк күренмәдегән. Пәрдә ачылды да без юл яхшыны күрдек. Пәрдәнең кырына тоташып барып җителмәде әле, Элвингрей булганын күрдек. Һәм бүген инде күреп торабыз, Аллага шөкер. Сине эстрадада якты йолдыз идең. Шул аңлата аласың син бу феноменаль күренешне дип әйтергә. Ну, белсәм, кемдер мине яңарак кына белде, улар әйтәләр. О, моның ата-әсәһе бай, акча түләгәндәр, адак инде төрле слухтар тибетек. Һәм инде тик әлеге көнгә йетер өчен күп эшләргә кирәк. Күп эшләдем, һәм инде күп студияла йокланым, яшенем, һәм бүгенге көндә инде 14 ел буе мин студияла йырдар һәм аранжировкалар ядам. Һәм менә бүген генә ошондай эшләр килеп сыга башлана. 14 ел буе эшләп. Һаман әле син йолдызлыклар, биеклекләр дип эшләр килеп чыга башлады. Афарин дип әйтәс килә бу сезгә, ләкин мин сине илгәрәк беләм. Илгәрәк мин сине беләм, кызыклы. Бу чакларны уйласаң, bir de син кеше буларак шул күзләр янып торган, синдә мәгънә бар күзләрдә. Мин үскәнем сине моң студиясыннан белә торган идем, килеп күрешеп, аралашып, аз гына үтеп китештә дә. Һәр вакыт саулык сорашып, матур итеп бер елмаеп карашым шундый. Ләкин син бик күп кенә аралыкта, вакытның аралыгында бәлки менә әзерлек дәреслеге булгандыр ул, әзерлек күтәрелеп китәргә. Байтак бит син шунда бит, анда бит шартлар да ул кадәр түгел. Бәлки генә бүлмә минем хәтеремдә. Чыкынып утырасыз, аннан сәгатьләп, син чыкынасың, аранжировкаларың үзеңнең өстендә эшләсәң, аннан синең арттан җегетләр тагы берсе килә, анда график куелган була торган иде. Үз кеше. Менә шушы вакытта син сизә идең үзеңдә чыгарга дидер потенциал барын, ниндидер алда булачак бер ярылып китә торган юл барын сизә идеңме, әллә син күңелеңдә әле һаман ышанмаган чакмы бу? Юк, ышаныс ул гелдә бар ине, максат бар ине, куелган максат, бәләкәй сактан бирле мин гелдә әйтә торган. Үземнең тыңлаучылар, уларны бейтергә, йырлатырга, һәм инде шул максатыма көндә адымдар эшләйм. Һәм төрле варианттар, ул кемдер белән гастрольгә сап китәм, кемдер белән яздырып караем. Адак беренче тапкыр татар телендә йыртар яздырып карадым. Ничек Татарстан мине кабул итер икән дип. Җангаем эшләр харап, елмайдың да миңа карап. Йөрәккәем дип кага, хәзер сине генә уйлап нананы. Чәчкә аткан сиңгелдәй. Димәк, иштә ниндидер күңелдә ераккарак китәргә, ниндидер юллар салырга җайлап кына барып, планнар курылган шулай. Бар ине, әлбәттә бар ине. Ул мин уйламса, һәрбер кешенең максаты пландар булырга тиеш. Чөнки иң зур планка куяң да, һәм инде ул планкага ялап, адымдар эшләң, һәм инде төрле хәлдәр була. Һәм минем хәлдә гелдә рәхәт булманы. Һәм төрле вакытлар булды. Бүтте дип сабып китергә лә булды, но юк. Мин эшемне яратам һәм әлбәттә тик бер юлда, тик алга. Радик, менә шул вакытта син бит әле Ризван агайыңнар кебек әйбәт бөек кенә иҗатчылар белән бергә эшләргә туры килде сиңа. Ләкин менә шулар арасыннан кемдер сине күрергә тиеш булган, кемдер бәлки күреп тә бетәлмәгәннәрдер. Тукта, бу балада бит ниндидер өмет бар. Бу балада башка яшьләргә ошамаган ниндидер бер моңында да бер йөземе бар бит бу баланың бит инде күреп бетә алмаганнармы? Әгәр ул синең сабырлыгыңмы, синең сәер генә азрак үзеңдә ышаныч әле ул хәтлек күтәрелмәгән шак булганмы? Ни өчен менә шунда сине байтак кына бит син анда кыйыштың дип әйтәс килә. Шулай бит. Ни өчен менә шунда кемдер күреп сине Радик монда гына калмаячак, синең бу дәрәҗәгә булачак киләчәгең дип булмаган. Ни өчен? Юк, менә Башкортстанда булганда, мин Мәскәүгә китер алдына гелдә әйтер. О, син ничек китә? Югаласың син. Синең монда тыңлаучыларың бар, синең монда эшең бар, синең монда дусларың бар. Шулай ук синең уже эшеңдә, менә моңда утырганда, моң студиясында эстрадала инде ниндидер урының бармы? Әйтәм, юк.
Минем үшін уже Менә шуны потолок әйләндерәм мин синең күңелеңдә. Менә шул минутны син үзеңә үзең максат югарырак. Мен айтам, менің бірінші мақсат ол Мәскеуге көшіп кету. Мен айтам, Мәскеуде яшагым келе. Һәм Мәскеуде келіп сықмаға, мен өзіме айттым, Қазанға жол тотасақмын. Һәм мен шулай келіп сықты, Аллаға шүкір, Мәскеуге көп предложениялар болды. Түрлі продюсерлерден, шундай Юрий Шатунов продюсерлерден, Дан Баландан, өзінен. Һәм енді әлеге шаған кішіммен шулай интернетте жаздым, сумкаға әйверде едім да, моңда айттым, хау болағыз, мен Мәскеуге. Һәм шулай айтып отырдым да, самолетқа ауысып кеттім. Риск деген әйбер бар бит. Бір тен ақсағы, һәм енді сынапты. Мұнда нешіктер мен ауылдар, райондар болып концерттарда үйренем, мұнда нешіктер яшай алайын, мақса барын. Атығында мен айтам, жоқ, артабан өтке келе, артабан яшайға келе, бір орында ғана түгіл, бүті илде. Бөте ерді, матур етіріп, кіші сәйге келе. Син башкорт егете. Шулай. Менә күп кешеләр Татарстандагы чыгышыңда карадык без. ТНВда син утырган рус телендә сөйләдең, татар телендә, башкорт телендә дә сөйләдең. Син төрле милләтләрендә үз иткәнгә генәме, яки бар бит инде бездә милләтчелек барыбер бар. Башкортстан халкы хәтта хәзер күреп Элвин Грей булгач радиктан. Безнең башкорт егетебез дип тә горурланучылар бар, киресен сөйләүчеләр дә бар. Бар андыйлар да үзең дә беләсең. Син шулай бит инде. Алай булмаса булмас иде. Ләкин син үзеңне барыбер да Башкортстанда гына яшәсәм мин булай чыга алмый калган булыр идем дип әйтәсең үзеңә. Бундай дәрәҗәгә җитер өчен, минең юлым ул, минең тыңлаучылар минең юлымды бөтәле белә. Ничек мин күзеп киттем. Минем уйлавымча, монда гына ятып, Башкортстанда гына яшәп, моны минең хамак яшьтәр Кыргызстанга каршы Башкортстан шоу бизнесында гына була алар. Мен уйлавымча, барыр, ничектер Киң күләмгә барыр өчен яшәргә кирәк, дуслашып беренчедән һәм инде эстрадаман ничектер барып, улар ман дуслашу кирәк беренчедән дуслашу, улар ман эшләргә һәм инде менә беренче тапкыр мин татар телендә йөргәндә күптәр миңа әйтте, бу бетте, юк. Тик менә әлеге вакытта мин Казанда яшәһәм дә, күптәр татар эстрадаһында мине беләләр башкорт егете дип. Беркем дә әйтмәй, бу башкорт малае. Шулай ук үзебездәге хамак каршы алалар. Менә син дә үзең син әйткән вакытта сөйләшеп китәс килә. Менә син башкорт егете, Мәскәүдә эшлисең, Казанда яшисең. Казанда гына түгел. Менә ничек дип әйтим икән, килеп чыга бит шулай барыбер яшәвең. Ничектер син төп башта яшәвем дип туплануны Казанда да дип алып өлгергән җирең бар бит инде барыбер. Шулай бит, урнашып өлгергән җирең бар. Хәзер инде әйтәсе килә, менә кайбер кешеләр әйтәләр, хәтта тынычландырык халыкны да, шулай бит. Мин әйтмим синең дошманнар белән мин сөйләшеп йөрим. Мин әйтмим синең хакта гайбәт саткан җирдә мин тормыйм, аның өчен минем вакытым юк, мин яратам үскән кешене. Мин сине яхшы итеп танып, иҗатыңны яратканнар арасында йөргәннән ишетеп, яраклашу бар бу гайрадикта диләр. Татарстанда татарча сөйләшергә, Башкортстанда башкача сөйләшергә, Рәсәй күләмендә. Менә син башкача аңлат әле. Сусыннарын баса әле син аларның. Ягысынлап мин Татарстанда бөтә. Бу яраклашу түгелме? Яки бу синең тану, һәр милләтнең үзенең бөеклеген танумы синең тарафтан? Минем уйлавымча, ул рус әйткәндә уважение. Милләткә беренчедән ихтирам. Моны татар радионда утырганда Татарстанда, әлбәттә мин тырышам татар телендә сөйләшергә. Башкортстанда булганда әлбәттә башкорт үземнең телемдә сөйләшергә. Но барыбер мин тудым Башкортстанда, барыбер мин башкорт гаиләсендә тудым, башкорт мәктәбендә укыдым. Мине хоть нинди милләткә барһам да, хоть нинди милләт барыбер үземнең телем, үземнең акцент буласак ул. Бару беленәсәк. Бик матур җавап бу. Бару беленәсәк. Менә татар телендә һөйләшеп маташам да, бару минең күп сүзләр башкорт теле. Маташсам да ди.
Кызым батыр итеп әйтә. Радик, башкалар әйтергә кирәк. Хит шулай сөйләшеп карасында чит кеше телендә. Шулаймы? Әйе, мин моны татар телендә һөйләшер өчен, татар телендә йырлар өчен, шулай ук Мәскәүдә яшәгәндә 6 ел буе өйрәндем. 6 ел. Ул Башкортстанда өйрәнә башладым. Гүлнар Рашитовна уны бик зур ярдәм итте. Беренче альбом яздырдык. Ул әйтә иде, Радик, татар телендә лә йырлаяк. Әйтүчеләр күп булыр, но безгә үсәргә кирәк. Ул шулай татар телен кызыксына башладым, һәм инде ул миңа бик күп ярдәм итте. Алар инде татар Башкортстанга айт, Мәскәүгә күчеп киткәч, мин шулай татар телен өйрәнә башладым. Башкорт телен мин болай да беләм. Әйбәт итеп, һәм татар телен мин өйрәнә башладым. Шулай бәйләп әлеге вакытта барыр башкортча Бәлки яшәү. Кытайша сөйләргә дигән. Шулай ук мин Казакстанга шундый пландар бар. Казак телендә һөйләшәм. Менә канагат калганнардыр дип әйтәсез. Кеше 100 тел белһә, тел белһә ул әйбәт. Радик, bir секундтан әрәм итәс килмәй бит, син кулга эләккәчтен, шулаймы? Менә продюсер диләр. Продюсерсыз үсмәс иде Радик дигәннәр бар. Продюсер синең өчен кем ул бүгенге көндә? Мен продюсерсыз талант, сәләте 100% яхшы булса да кеше үсәләм бүгенге шоу-биз заманында. Продюсер мине уйламаса ул кирәк кеше. Әлбиттә, үзе артист Бер йыр язып, хитануть итеп, улай да булырга булып кит. Но минем уйламаса, продюсер ул алама кеше түгел. Ул безнең безнең кешеләр, безнең эстрадалар аңлайлар, ул продюсерга куркыныч, ул контрактка куркыныч диләр. Ну, шулай әйтеп була, төрле кешеләр була. Но минем хәлдә продюсер ул атай урынына. Ысынапта ул мине яшәргә өйрәтә. Ул мине вот сынап кызганычканчы 12 яшымда минең атаем үлеп китте. Һәм ул вакытта инде шундый ара булды, 10 ел атайһыз. Һәм әлеге вакытта продюсер ул шулай ук атай ролен аңлата. Ничек кешеләргә аралашырга, ничек яшәргә бул тормышта. Сәләтеңне үстерергә. Һәм мин бик Худайга рәхмәтлемен. Ондай кеше минең юлыма эләккән өчен. Чөнки күп предложениялар булды. Мин именно шул кешене хайланам, значит, йөрәк китте. Һәм төрле случайлар булды безнең эстрадалар, менә артистлар, продюсерман кемдер китте, кемдер ташлашты. Һәм инде һәр яктан төрле слухтар. Буны һәйбәт эшемән, тегене һәйбәт эшемән. Но аны инде опять-таки кешенән уйламаса да ул кеше рус әйткәндә на берегу надо договариваться. Ничек эшләргә? Бик шәп әйтем. Үсәләме? Бүгенге көнне шулкадәр сәләтле булып туган бер бала. Менә җырлап киткән. Үсәләме ул кемдер карамагында, күзәтү астында булмаса, булсын ди ул синеке хәтлек бик бөек продюсерда булмасын ди. Инде бер кабалага алынмыйчы, бала ничектер түбәдә булмыйчы, түбәсе булмаса, бала үсәләме? Бүген буламы чыгып шушындый балага, сәләте булган балага? Андый кеше сез генә? Мин уйламса юк. Яшьләр күрә. Ул үсәлә, аңа каршылыклар бик агым. Беренчедән, аны әлбәттә. Но уның өчен аңа ул үсәлә бер 30 яшьтән һуң, 35 яшьтән һуң. Үзен исбат итәргә бик күп вакыт кирәк була. Ул әлбәттә ул һәрбер ошибкаларны үтәргә тиеш, һәрбер төрле варианттар. Уның өчен ул күпме тормышны яшәргә кирәк, үтәргә кирәк. Мин уйласам, шундый яшьтә булмай продюсер. Но бер 35 яшьтән алып шул вакытка 40 яшькә тиклем шунда гына була. Син бик мәсәк
киінесің. Біздің шыр заманы кішілері, мен сенен алтаққа үлкенірек апаң, бізге мәзәгірек яқларың да бар. Ләкин мен бит яшьләрчә күңелле кеше. Мен қарайым, бір күз белән қарағанда мен мәзәгірек, икенчесе белән мен шуны якын итә башлыйм, җырың җырлый кыланышың. Менә бу тибрәлешеңнең, заман тибрәлешендә дулкынланып торуыңның миңа күп ягы синең дизайн, менә синең формаң, сәхнәгә үзеңне бирү. Монда да продюсер, монда дизайнерларың айрым. Монда дизайнерлар. Барыбер да сиңа кидерәләр әйтәләр, Радик, менә япма кебек бер әйбер бирдек, шуны ябынасың да чыгасың. Ярар дисеңме, яки үзең карыйсыңмы? Бик Hayır, erleşip ötebet. Birinci vakitlerde meni kıyın idi. Андай бердік ерге, мен айтам, вообще yakında келмеген. Мен öğrengenim klasik kiyimler kiyip, nöbeden dizaynerler anlata, Радик керек, үйлешіп, odaq, беседалар болды. Hem айтам, яра, давайте. Просто мен оңайсыз, мен айтам, кіші несек ойлар? Кеше төрлесе ойлар. Син тәрбияләп алдың инде безне, ул киемнәрең белән. Без сине хәзер ул киемнәрсез күз алдына китерә алмыйбыз. Хәзер мин үземдә рәхәтләнеп киеп сыгам. Инде хәзер инде киемдә чыксаң да булгансың бит инде. Менә сен өйрәнергә кирәк. Минем берсе бар кием, шундый бер розовый кием. Минем күңелдә шул хәтле кыен була торган. Кеше ничек уйлар дип. Хәзер наоборот, киенәң әйдә уйлагандар. Шуңа чәчне, бә карый. Хәзер малайлар, бәләкәй малайлар парикмахерга барып, кешене кебек эшләтә башладылар. Аннан эзлиләр, үзләренә шундый нәйләр, кешеләр эзлиләр, менә шундый эшләгез прическалар. Мин бик шатмын. Һәм үзем яшьләр шулай итеп сиңа охшатып кылана башладылар. Карыйбыз, синең бу чәчне үзең уйлап чыгардыңмы? Менә булай итеп халыклыйбыз бит, әтәшнең нәйгә. Түбәтәй кебек кенә килеп. Аннары синең бик уйланганмы кайсы каятышы? Бәлки син күңелеңнең төрле чагында бәлки булай бордырасың, бәлки булай бордырасың. Бу привычка менә үземдә башлай. Электән бер башлай шәмдә. Ну могу буякка шулай, буякка шәм икенче прическа киеп сыга. Моңа бик син бирелдең һәм ул озак кына шулай үзеңне күрсәтә. Ул Радикны кына дип күрсәтә. Элегрәк минем прическа шулай. Шулай чәч кистерә башлады. Ягъман шулай торып түбәтәйләнә башлады. Чәчләре күренә, Радикны кебек менә. Насыйп мин бик шатмын. Яшьтәр, мана егетләр шулай итеп прическа. Ашинкаларның шнурларын бәйләмиләр, хәзер Радик бәйләми дип. Аслында зурны алалар, карита хәтлеккә аяклары чыгар. Ну, хәрәкәт итүләре юл яхшынча булмагач инде. Азрак кына килешмәйрәк тә торган кебек. Менә калса, менә инде хәзер киләбез, син бик кенә йөрәккә үзеп ала торган бер сүз әйттең, 12 генә яшьтә иде әтисез. Бик синең әниеңә рәхмәтлебез вә ишетеп торсын безне. Искитмәле бит. Шундый малайны тыныш кына иттереп, тыныш кына тәрбия биреп, матур гына тәрбия биреп, әхлаки яктан, бөтен яктан булдырып кына ушырып җибәрүләре бик авыр, кыен, күңелгә һәм куркыныч әлеге заманда. Әлеге бизнеста, шоу бизнеста баланы ушырып җибәреп, 24 сәгать әнкәй кеше йокламаслык хәл. Бүгенге көндә шулай. Һәрбер үсеп килгән яшь талант булсын ул талантсызлар турында фикер йөртми бездә әлеге минутта. Син бит инде авыл егетенә ошап торасың. Мин шулай дип уйлаган идем әле. Краснов сол якларына кайтып йөргәч. Син Черниковка бистәсендә туган, шулаймы? Черниковканы шулай ук мен бүте мәктәптә укыганда. Менә телен белүләр. Мәктәп ул авылдан. Кайтып йөргән чактан ул. Өйдә менә Черниковка яшәһәм дә урамга сам рус сөйләшәм, өйгә инәм сразу башкортча. Мәктәптә лә башкортча, но анда күпчелек рус инде. Но мәктәптән кайтам, өйдә безнең обязательно башкортча. Менә әле мамага звонитсам, но мама дип өйрәндем русча. Шулай дип звонитам да опять автоматически башкортча. Уже шулай тәрбияләнгән. Мамасы да автоматически гына китә инде. Бердә аралашулары. Һәм инде мәктәптә укганда мин гелдә авылда бөтә каникулларда, бөтә һәр вакыт, бөтә яй, һәр яй менә ел һайын авылда шуның өчен бисәр, анда навоз нәйтәм бөтә. Эшләмән клубка сармайлар өчен. Хәзер күптән навоз ыргытканың юктыр инде син, әйме? Син хәзер көрәк. Хәзер вакыт юк. Кыныштыр инде ул Илдар. Нишә? Көрәк алып ыргыталар бераз навоз дигән кешеләр юктыр, хәзер сиңа ула кайтсаң. Ну, син бит сирәк күрәләр инде хәзер. Хәзер вакыт юк менә уйлыйм. Но анда эшкә тотарам, куркмайм. Бисең авыл эшенә куркмыйсың. Син бер әңгәмәдә әйткән идең, сеңелем Регина белән әниемә үземә йорт салмыйча өйләнмим. Бу дөресме? Дөрес. Аңлатып китегә әле ишетмәгән кешеләргә. Ну, шундый хыялым бар. Сине бит бик байыды диләр. Байлы диләр. Мин дә шулай уйлыйм.
Ну, bilmeyim. No, aslında kendi әлеге вакытта менің әсейім һәм Регина апайым олар бірге менің менен. Bir ярты ел мен әсейіммен бірге концерттарға йөрдім. Yok енді ял итеп тор әле. Просто кешесе яша. Ял ит, мына ял итеп кил бер Турцияга барып ярты ел һәм Хоть когда olsa kil idege işlermen buluş. Мен ул апайыммен йөрим. Оны bir ел уговаривать иттем әле Питердан эшен ташлап, әйдә минем менен эшләргә, әйдә бергә. Чөнки гаилә менән, ну, якын кешеләр булганда эшләү еңелрәк һәм бер-берегезгә Санышлырак. күзегезне аңлайбыз, күз менән карайбыз. Всё понятно. Эш китте. Шулай итеп әлеге вакытта Мен буйсынасыңмы син? Менә Регина әйткән фикерләргә ягъни абый Бала кирәкми, әнең әйткәнгә бигрәк тә буйсынасыңмы син хәзерге көндә менә бүгенге радик күзлегеннән чыгып, әнки әйткәннәрне һаман бәләки радик кебек, ул малай булмый бит дигәнгә, юк инде менә хәзер син әзрәк олларча фикер йөртәсең, менә хәзер булмый алай, мин булай әйтмәсәм булмый дип. Яки инде син катгый рәвештә үзең шәгъләшеп куясың. Юк, мен әлбәттә тыңлайм, барыһын да ишетәм. Һәм уларга аңлатырга тырышам, һәм улар без аралашабыз. Әле 3 йорт булара, берәр йорт буламы әле, берәр йорт. Була. Әле менә Алла ярата, яңа елга тиклем төзелүдә. Аннан инде син 2-3 йортларга име. Эш анда түгел, халыкка кызыклы. Менә сине китергәч инде халыкка кызыклы. Менә утырдылар бит инде телевизор янында инде, менә шулай утыралар, хәзер бер кызыклы. Синең турыда ниндидер бер белешмә алып калу да халыкка бик кызык. Аннары син бик хәзер публика кешесе булып киттең. Сине бөтен җирдә таныйлар. Ул мин әзрәк үземнән дә беләм, ул кадәр син илгән, йөзгән илләрдә йөргәсенә бик авыр хәл бит ул. Әле ярый әле сине чыккан саен күз биярга түгел, әле ярый әле кирпек буяп утырырга түгел. Ләкин радикул яхшын булып чыгарга кирәк бит инде. Шулай бит, бик авырмы? Канатлар белән бик авырмы? Ну, авыр тип ник. Мин Син алар белән ничек түзеп куйгансың үзеңә белән ни? Аралашуны. Нинди аралыкта? Аралык юк. Комсомол аралыгы юкмы? Аралык юк. Юкмы? Һәр бер кеше урамда китеп косаклашып алар. Урам әмәнә сәхнә концерттан соң бит истикмәле ябырылалар. Шулай ук концерттан бар һәм фотога төшәбез, косаклашабыз. Бөтен дә косаклашабыз. Кемнең теләге бар, концерттан соң Сине фото талгын төшәргә. кешелеге бар. Автограф алырга һәр вакыт мөмкин. Әлбәттә. Бармы сине саклап йөрүчеләр? Юк, Бар. килмисез. Бар. Килмисез менә, булды бүгенгә җитте дип торучылар. Һәр нимәнең үз вакыты бар. Шунысын, ну, чөнки миндә әдигенә ял итәргә кирәк. Ну, кешегә концерттан бөтәле бер мөркә генә алар. Аманда инде мәйтем дә бер 5 минут ял итеп сыга. Мен ничек итәсең? Ял ничек сине? Менә 24 сәгать менә мин карыйм, күзәтеп барам, Инстаграмнарда синең ял. Әлеге вакытта ял дигән миңа йокларга вакыт Әзрәк эләксә? Миңа йоклаһам миңа кыен булып китә. То есть жалко менә йоклаган вакытымда. Йоклап үткән гомерне жәллисең. Кына. Менә даже Ул ничә сәгать булуы мөмкин? менә бүген 4 сәгать йокланым. 4 сәгать. Чөнки кичә Ул синең өчен яхшы дигән сүзме? 4 сәгать йоклау. Юк, 6 сәгать минем өчен идеально. 4 сәгать азрак шулай да. 4 сәгать әзрәк дә миңа кыен булып китә анда. Кич көне йоклай башлыйм. На ходу. Концерт алдыннан. Но, кичә менә иртән съемка башланды, төнлә бетте, сәгать 12-лә төнге. Мин нормально кешәмә кайтып йокларга мөмкин инде. Юк, мен студияга киттем, таңга 7-гә тиклем йөр ягда үттем дә, шулай итеп 8-дә йокларга яттым, менә 12-лә турдым 4 сәгать. Синең шоферың бар, синең йөртәләр машинаң бар. Машина бар. Руль артында йөрсәң, бетә алмыйсың. Өлгереп бетә алмыйм, но әлеге вакытта үтүдем йөрим. Но концертларга әлбәттә Шофер бар, шофер бар. Машина нинди дип сорыйлар кызлар. Нәре караңгыда килеп туктыйсың бит син. Ни машинада җилдерә радик йөрли яхшы дип. Әлеге вакытта Lexus. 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 Кирәк. Радик, инде дә менә әйттем ишен төрле ишекләргә калап карармын. Син бик теге публика кешесе булгач, сиңа теге гайбәт-мәйбәтләр дә бик ябыша башлады. Бер заман тегесен сөйлим, син сөйли башладылар. Ансы бер яклап бик гайбәт, ул пиар дибез бит инде. Аннары сөйләми торсалар синдә үсеш. Шулай юк туктала дигән сүз. Сөйләүләрдән инде фәһем бар. Аннары бик каты бәрелеш килеп чыкты бит безнең Салават агай Фатхетдинов белән. Моннан ничегрәк чыктың син? Бик мен күзәтебрәк теге башкалар кебек миндә дә бар бит инде. Кызыксыну караштырдым. Син бик матур гына чыктың бугай бу
халәттән, хәлдән. Ник килеп тудысың әле? Ник килеп туды ул? Ну, килеп туды, ул инде. Ник бәйләнде ул уфтанма җырына Салават? Ник Юк, уйлыйсың? уфтанма ере адак кына сыкты ит ул. Шулаймы ни? Шунан Ул соң. нәрсәдән башланды? Уфтанма ере ул электен минең планда бар иде. Еламай романын һуң уфтанманы ерларга. Мен Салават агайың нишләп алай сиңа? Анаһын инде үзеннән харар. Мин аның ман һөйләшкәндә юк бер касанда. Өмеремдә Менә шулай утырып бер кашанда бер сөйләшкән. касанда һөйләшкән юк. Күрешкән бар концертларда һөйләшкән. Кемгәдер карата күрешмәсәң, кешене белмәсәң, яхшы да, начар да уйлап булмый кеше турында. Әйе, Менә мин үзем әйе. шундый кеше. Никтер менә сезнең арада шулай килеп чыккач, халык шул кадәр кайнап алды. Ну, анаһын инде сакырһагыз үзеннән харар. Әйтергә булыр, шакыр мөмкин түгел. Чөнки беренче тапкыр ул интервьюга әйтте, икенче тапкыр, өченче тапкыр мин әйтәм, беренче тапкыр көлеп куйдым, о, мине белә икән. Икенче тапкыр әйтәм, о, әйдә. Өченче тапкыр әйтәм, так, что-то был уже Китте бу? перебор был, китте. Ну, просто үз фикеремдә әйттем. Шулай. Һәм кеше ничектер үзенсә уйлап уже артабан китте. Син просто әйттең, наверное, үзеңнең фикереңне, шулаймы? Әйе. Аннары карасаң, менә ул андый бәрелеш, бәлки ул дөрестән дә булгалыйды, булга тиештер дә булырга, чөнки Салават яшьтән акрын күтәрелә, бүгенге көндә дә шушы биеклекне саклап килгән, бөтенебездә әйтергә кирәк яраткан, шулай Радик, син дә дип уйлыйм, бик хөрмәт иткән җырчыбыз. Син менә шундый кыенлыклар белән үтә халыкка үзен исбат иткән җырчы. Син менә капыл бәрелгән атылган йолдыз. Капыл атылган йолдыз да шушы күктә ул. Гомер буе җырлаган йолдыз да шул күктә бит. Күктә монда теге урыс телендә әйтсәк, правила дорожного движения бар бит, тегендә дә бар бит инде ул. Шуңа күрә андый вакытта бит юлга аркылы чыкмаска кирәк, шулай бит. Шушыны саклар өчен. Шуңа күрә юл кагыйдәләрен, тегендә дә бардыр бит юл кагыйдәләре. Шуңа күрә мин уйлыйм инде яхшы гына итеп матур дип җавап бирдең сыңган. Һәм башка кешеләрнең менә шушы эфирдан файдаланып нәрсә әйтер идең син Салават агайга? Нимә дип әйтермен? Так. Бер җөмлә булса да әйтер идеңме? Әллә әйтми калдырыр идеңме? Юк, мин утырып бер һөйләшеп алырмын. Бөтенебезнең дә хыял инде Салават синең белән утырып сөйләшергә бик матур булды. Афарин, булай дип әйтүеңә. Аннары инде өйләндерделәр, сине өйләндерделәр. Инде атна саен да өйләндерделәр. Инде ныклап ябыштырганы ул Гөлназ Асаева булды. Инде миннән Гөлназ Галим дә җырларны җырлаган инде. Мин инде теге башка да моны инде әйтерсең шалбарның бер балагын чыгарганмын да кияүләтеп китеп барам. Миннән сорыйлар да миннән. Белмим, мин әйтәм, мин үзем дә. Әйдә инде интектерми халыкка сөйләгә әле. Бу булай гына дуслыкмы, тегеләй дә дуслыкмы диләр, ни диләр, менә шуңа җавапны әйтәләр. Бу әйбәт дуслык. Якын әйбәт. Мин оның ирадын электен күзәтеп йөрим һәм инде ул минең нык уважение. Ихтирам. Әйе. Ихтирам мөхәббәткә булай диләр. Ихтирам әдипләр, шагыйрь абзыйгнар язалар. Мәшһүр мөнәсәбәтләр җайлап мөхәббәткә үрелеп кавышып куярга мөмкин. Бар капыл мөхәббәт булып, бик каты яратышып, акрын гына төшә дуслык белән булып калырга мөмкин. Гаиләләрдә шулай кала. Сезне калай үрелергә мөмкин түгел дип уйлыйсыз. Ай, белмәйм. Һаман сайын булар калдыралар, бик зур сорау арада калдыралар. Әмма бүген инде чын мөхәббәтең шулай да бармы дип сораучылар да бар дип. Бүген бармы синең яраткан кызың өйләнүдә генә эш түгел. Син аның исемен дә әйтмә безгә. Бармыш синең шундый кешең тудырган, йырлаган җырларыңны күңел күзең белән, күңел күкләрең аша аңа азата торган кеше. Әлеге вакытта минең кызым ул муза. Аның йокларга ятам, аның душка барам. Моңа ашанмыйлар берсе дә. Ашаналар. Йөргән кызы булып, Юк минең. Шундый егет. Минем беләнсә, нинди кыз оны түзә алыр икән. Гилдә гастрольдә касан оның булырга. Чын мөхәббәт булганда, шундый егетне яратканда, ул да сине чынлап яратканда, булырга мөмкин булмаска янәш. Сугыш заманнарында 4-5 елга киткәннәр, 40-нчы еллардагы. Безнең ата-бабаларыбыз ничәмә еллар күрешмәгәннәр. Һаман сайын бүгенге көндә дә алар аралары үзек, әмма яратып яшиләр аларны. Вафат булганнар. Шуңа күрә монда инде Радик безнең азгына кыйрыгын сыртка салды. Бик әйтеп бетми бардыр дип уйлыйбыз. Салап утыра. Ләкин мин сиңа чын мөхәббәт телим, җырларыңны җырлаган. Менә бу шуны әйтеп китәләр, шул уфтанма җырына ник бәйләнделәр. Ник үзең дә бәйләндең шул җырны җырларга? Син аны яратып башкарыр өчен тоттың да алдың да җырладыңмы? Ну, мин ни өчен ул йырды йырларга булдым? Беренчедән
Бәләкәй сакта мына ата-әсәләр өстәлдә утырганда, байрам булганда, улар өстәл алдында йырлайлар. Һәм уйланам, нинди йырлар элек йырланалар икән бәләкәй сакта исә шул уфтанма килеп хәтергә килде. Мәйтә, о, давайте уфтанма. Чөнки уфтанманы ул өлкән поколение, улар барыһын да белә. Һәм нык яшьләр белеп бетмәй, әйтәм, әйдә барыһын да кушып бөтәләй йырлаһын. Шуңа сен уфтанманы алырга булдым. Чөнки ул элек тә беләләр, хәзер дә Аллага шөкер беләләр яшьләр. Һәм Шул үзең ашады алдың зурладың, шулай бит. Бер нәрсәдер уйлап түгел. шулай автордан рөхсәт соранам, ул миңа әлбиттә бирде рөхсәт. Кәлистә йырлады, башка да йырладылар. Аннары синдә ошарга тырышу бармы? Кемнедер кабатларга тырышу, кемгәдер ошатып җырларга, кемдер гомумән кеше җырланган җырларны алганда шул күз алдында тора бит кемнәр җырлаганы. Яраклашу бармы аларга ошарга тырышу? Иң охшаганы ул йырдың миңа Фадис агай. Чөнки мин барыһын да тыңладым. Мин аңларга тиешмин, ничек һәр кеше ничек йырлаган һәм нинди подача булган. Һәм барыһының бөтен тыңлап, иң моңларга иң матуры минем өчен Фадис агай. Фадис Ганиев, ысынлап та ул беренче вариант булды ахыры, ул йырдың. Һәм ничек тә аңа карап, тыңлап, әйтәм, образ, минең стиль килеп сыкты. Мен ер эшер алдан, әлбәттә бер сразу минең аранжировка күздә тора. Башымда һәм инде оны уже башымда аранжировка эшләп, шуннан инде ер эшләй башлайм. Син үзең дә яңа стиль таптың. Шуны ниндидер бер теге хәтта сине пародировать итеп яңа гына тыйынлыгы күрсәттеләр, бер җирдә карадым. Шушы стиленең шул тавышы килеп чыксын өчен бер җирдә дип куясың бит. Үзеңнең бер әйберең бар бит, йөземең. Шуның өчен Радик үзең бәлки күреп тә өлгермәгәнсеңдер, хәбәр итеп сөйлим әле сиңа. Һәр концерт алдыннан шулай булсын өчен тавышы Радик яхшы мороженое яшый икән. Күрдем. Шулай менә шушы стилең белән халыкка чынлап та бик ошый халыкка. Чынлап та шушы мин хәтта сине элекке вакытлардан син гел яшьләрчә җырлап чыкмадың. Син өлкәнрәкләр, менә Ризван агайның җырларын, Ходай исәнлек бирләрендә йырладың. Син ничектер электән үстенлек бирәсең. Өлкәннәр җырлаган җырларга. Шуңа күрә ничектер тоемлау бар синең. Рухи кыйммәтләрен дә саклап килгәнсең бит инде. Менә шуңа күрә стиль синең үзеңнеке генә шушы булдырылган стилең бик матур. Шулай бит. Телевизор караучылар. Бик матур. Үзенә килешеп тора, диләр. Шуннан бик кырында башкалар кебек кемнең музыканты сикерә, кемнең теге бубенсылар кагалар, кемнәр әлләнди антурашлар эшлиләр. Подтанцовкаларда кемнәр. Син үзең чыгасың да бөтен сәхнәне аласың. Музыкантларсыз чыккан сәхнәне карап торам мин. Искитмәле. Менә син теге урыс әйтмешә ни в ком не нуждаюсь булып чыгам, син сәхнәне ала, синең хәрәкәтләрең җырларыңда бик матур салына. Үзең саласыңмы син аларны, кемдер куямы? Менә сәхнәдә син музыкантлар булса, сиңа кайсы вакытта бер кирәге дә юк кебек тоела. Син хәтта шушы бушлыкны тутыра алам дип әйтә аласың үзеңнең барлыгың белән. Музыкант булга беренчедән ысынлап уйнарга тиеш, минеңчә. Икенчедән ул минең стильдә аңларга тиеш, минең менә нимә теләгәнендә ул уйнарга тиеш. Ондый кешеләр менә эшләнек, әлеге вакытта кемдер Дубайга узып китте, кемдер, һәрбер кешенең үз эшләре, һәм инде шулай ук әлеге вакытта гитаристы менә талантлы. Не обязательно училище искусств битергә тиеш, туырга тиеш ул кеше. Шундай. Һәм әлеге вакытта безнең студияларга мин бирдем генә түгел, безнең студиялар кешеләр эшләй, менә Артур Кусимов, ул бик талантлы музыкант. Аны Мәскәүдә табып, башкорт егетен Мәскәүдә табып, әйтмәйдә бергә эшләй. Һәм әлеге вакытта без бергәләп аранжировкалар эшләй. Менә мин әле һәдең менән бергә утырганда, ул әле минең йырның аранжировканы эшләп бетеп бара. Чтоб ничектер эш бар һәммәсен шулай итеп яшьләрне сакырабыз, бергә эшләбез. Һәм сәхнәгә килгәндә, шул мин уйлыйм, ул ничектер минең темалар булырга тиеш. Һәм бер дулкында булырга тиеш. Бер дулкында, һәм төрле сезоннарда төрлесе буласак. Кайы бер сезоннарда бәлки биючеләр булыр.
Ашык күк астында чыгыш ясаганда күбрәк бер үзең анда чакырылу белән солянкалар булып китә бит инде. Анда син рәхәтләнеп, йөгереп, җыеп, җырлап, биеп, җырлап, шулай дип күтәрәсе сәхнәне. Төрле чагында төрлечә булып чыга шулай. Ана эстрадада бер заман бик популяр бит хәзер менә миңа да җырларны шулай сорап үтенәләр, парлап җырлау бик модага керде һәм инде бер мини спектакль кебек була башлады бу кешегә ошый. Гүзәл Уразова белән дуэт килеп чыкты бит инде. Монда Илдар бар иде җырларга парлап җырлау. Кайсыгызның адымы булды бу әйдә бергә җырлый. Гүзәлнеңме, синеңме, каян килеп чыкты бу дуэт? Ну, минең яктан да пландар бар иде, һәм Гүзәл ягыннан да пландар бар иде. Мин уйлап торам, бер-ике менән дуэт йырларга инде, бер может, бәлки Фирдус менән микән дип. Я Татарстанга тик беренче алдында шуны мен или бер кызыкайма, ну Гүзәл Уразова менән. Шундый пландар бар иде минем башта. Һәм ничектер без Дворец молодежьга күрештек тә бер концертта. О, сәлам, бик таныш түгел. Адак ул йырлаганды күргәс, халык бергә тусит иткәнен күргәс, минең сагышта айта. Радик, әйдә дуэт алырак, мен әйтәм, давай. Һәм Казанга кайттык, шәп шул йыр шәп килеп сыкты. Минең набросоктар бар иде ул йырның. Уның набросоктары бар иде һәм үзенең эшләрен күрәтте мин үземдең, шулай итеп файлап алып, без ошо йырда язарга булдык. Ул йыр шулай кызык язылды. Казакстанда минең дусым Азербайджан. Әлеге вакытта дусым яңарак кына таныштык чөнки. Интернетта күрдем дә припевты мен әйтәм, ух, калай инде матур припев, шәпкә звонить иттем, әйтәм, дускай, сәлам, бик йырың шуны можемы? Без ул йырда үз телебездә йырлайбыз. Ул әйтә, да вообще не вопрос ди. Һәм инде мин ул аранжировканы эшләдем, припев яздырдык та. Припев без Казакстанда алдык. Йыр бар иде, только куплет юк иде. Гүзәл килдерәм, әйтәм, моны йыр бар. Ул әйтә, әйдә язайык, әйтәм, давай. Һәм куплетта ул язды, мин яздым, в общем, куплетты бергә яздык та шунда йыр. Анда сез шундый кыюлыкка таянгансыз. Кыю кешенең генә эше. Анда сез татарча да җырлыйсыз, русча сүзләрдә катыша, әлхәмдулиллаһ дип, диндә катыша барысы да бергә кушып, ул эксперимент булды. Кишмиш булып, бер матур гына җыр килеп чыккан. Ләкин аннан соң шушы дуэт барлыкка килгәннән соң Гүзәлнең аның бер үзе генә дә шул җырны җырлаган күргәнебез бар. Анысы килешү буенча. Без һөйләштек. Без өйрәнгәнбез хәзер икегез җырлаганга шуңа килешү буенча. Ну, без гилдә гастрольдә бергә йөри алмайбыз бит. Ул аның үзенең концертлары, минең үземнең һәм кешеләргә ул йыр кирәк. Шуның өчен мин йырлайм, ул йырлай, бергә булганда бергә йырлайбыз. Мына аларга шулай Татарстанда одаклама премия була, бергә йырлайбыз. Тапшыру захырына якынлашып бара, шул кадәрлек теге ничек дип әйтим, эләккән чагында Радикны үзебезнең егетебезне, Башкортстан егетен Элгинең гере дип аны без Инстаграмнарда, контактларда, социаль челтәрләрдә сөйләшеп торабыз, аралашырмын, мин үзем дә аралашып торам, Радик дип рәхәт итеп сөйләшкән җирдә күбрәк мәгълүмат алып каласы килә. Ләкин вакыт алга йөгерә, кызганычка каршы сине хәзер чит илләрдә ишетү диләкләре бар. Барыбызда да бик кырланып та торабыз, күзәтәбез, бик яратабыз инде чынлап да. Әле сиңа теге азрак кына минем шундый өлкәнрәк кешеләрдән синең кебек җегетләргә барып юнәлер өчен әзрәк килделе китте сорауларда бирәсе килеп, аны да тулыландырдым күңелне, үзең торасың. Ләкин сине хәзер менә чынчында дәрәҗәңне күреп чит илләргә башкорт, татар моңнарын алып чыгарга, исәп кай якларга чыгарга бармы синең уйларың чит илләрдә танылу, максатмы синең ничек? Менә әлеге вакытта дустар йөриләр Инстаграмда, Дубайда, клубта уйнаталар, төрле яктарда, Казакстанда бик нык тыңлайлар һәм беренче инде электән уже безнең Казакстанга беренче юлыбыз. Адактан инде төрле бөтен мусульман яктарына урап сарга пландар бар. Һәм инде Германиянан сыктылар, шунда концертлар. География киңәя. Аллар һәм. Аны Радик яшьләр арасында тырышлыгың, эшчәнлегең күренеп тора. Менә шул югалмасын өчен бит инде шул ничә сәгать йоклаганны исәплисең, аннардан тыш бит әле. Бар бит әле үзеңә ышанып, ах, йолдыз кешене көтеп торалар, кунак итәргә, һәрбер булган җирдә ресторан, тегендә алып барабыз. Әйдәгез, менә кунак булабыз бүген бездә, иртәгә бу кешеләр сиңа ияреп китә алмый, алар сине кунак итәселәре килә. Менә бу сый хөрмәтләрдән ничек тиз котылу чараларын ничек иттереп куя беләсең үзеңне. Менә булай булмаса, син бүтән җирдә кунак кына йөри башласаң, син иртәгә төшеп каласың дигән. Ну, әлбәттә, беренче гастрольләр булган. Күңелләрендә китмәскә кирәк. Ну, она инде вакыт менән опыт тәҗрибә килә. Чөнки беренче гастрольләрдә мен әйтәм, кунак, хәзер инде уйлыйм.
Ала йөрәм, касан эшләргә, касан искә менергә, алга бара. Мен хәмергә карашың инде. Хәмер. Шарапка, хәмергә. Шарапка плохой. Әзмәз калдырасың мәзрәк үзеңә. Шанс чак кына күңелләнергә, әллә бөтенләй карашың начар моңа карата. Ну, кешсә инде, нормально. Мин нормальный пацан. Шәп. Нормальный пацан шунда. Радик, менә шундый матурлыкта, шундый рәхәттә безнең туган тел кызлары булай диделәр. Шундый гади генә гаиләдән чыккан. Син килә дигәч, мин чакырам дигәч, инде о шәп диделәр һәм булай диделәр инде. Туган телне онытмасын өчен безгә куеп булса да карасын, аның әтисе балта стасы булган, балта тотып эш эшли белгән микән, юк микән, туган тел сүзен әйтәлмәсә дә берәр нәрсә кагып күрсәтә. Шүкеш тота белә микән? Шүкеш тота белә микән? Хайран шундый хәтта карап торабыз. Шүкешне тотып, әгәр дә кагарга булмаса, менәулардан берәр т хәрефе 2 т ясап булмас микән диләр. Аларның теләкләре инде шүкеп туган тел ясау, я касау дигезакка китәрдер инде шүкеп. Так, прямо өстәлдәме? Прямо була инде, кыйгы да шул өстәл, турысы да шул өстәл. Т хәрефе. 2 т хәрефе инде туган тел кызлар инде күңелегез булсын. Ничек 2 т хәрефе? Шүкешне тота беләм дип күрсәт. Юк, шүкешне тота беләм инде ул. Хәрефе ясарга инде. Т була бит инде. Т туган тел. Так, хәзер кызлар бул һидия. Арыгына кага. Юк, асын, минем беренче атайым бакта сталга инде, шайда беренче өстәл, компьютер алдылар инде кредитка менә әсәм. Һәм өстәл юк иде, мин үземә компьютерны өстәл эшләнем. Бусы без бәлки сакта мин мәктәптә укганда вакыт күрәк иде. Вакыт күрәк иде һәм инде төрле менә атайым китеп баргас булды, аның күп инструменттары калды һәм инде ул вакытта мин гилдә Карашыннап кагалы бу. Аның инструменттары мин үземә өстәлдә эшләп төрле хлебницалар. Так, нагарак кара. Бармагына жәллибез. Бармагын музыкант буларак та сокорга кирәк. Радиосыз үзең аранжировкалар ясыйсың дип мәсәлә шулаймы? Тик үзем. Бер кемгә лә Хәтта тик үзең хәтта. Менә аранжировканы мин бер кемгә лә доверять итә алмыйм. Чөнки күп шулай ук акча түлде аранжировкаларга. Мәскәүдә күп төрле яктарда без аранжировкалар заказывать. Турцияда, Казахстанда. Ну, ул акчага без эшләнек. Но әлегә вакытта без уйланак, без әйттек. Менә үзең эшләгәндә бер кем дә эшләй алмый. Чөнки ул шулай ук йыр язган һәм ул нинди звуктар, ул Үзең җырларыңны язып җырлыйсың күпчелек, үзеңнең аранжировкалар бик булдыклы җегетләребез булып чыктың инде син, Радик. Менә бер т булды, бер т шулай. Икенче җитмәде. Юк, давайте бер зур т булсын. Бер зур т булсын, ул туган тел дип авызлашып. Бер бит туган тел. Зур. Так. Менә туган тел кызларының кайфын күтәрәбез. Туган тел телевизор караучыларыбызның да Радик Юлъякшин кадакны оста итеп, хәтта менә дистанцион өлешләренә карап утырам, барысында бик күзен алмыйча кадаклар арасыннан т хәрефе язганда да булай килеп чыкмыйдыр әле. Менә килеп чыкты. Менә килеп чыкты хәзер, менә күрсәт инде үзең менә әйтеп. Т хәрефе туган тел. Туган тел. Вакыт күбрәк булса туган телнең Юк, булай гына ул кызык түгел, аны, конечно, до конца әйтсәң, чтоб кәкрәймәһен өчен. Ахырга хәтле кактырып утырып вакыт әйләнеп Аны туган теле килеп кагарым. Фанатларың, туган тел телевизорын яратып караучылар, якташларың, Башкортстаныбызның тамашачыларына нинди теләкләр, матур фикерләр, яңа ел алларыннан әйтеп калдырыр идең. Сынапта одаклама яңа ел. Барына ла тик кешелекле булып калаган. Бергә булайык, бәхетле булыгыз. Иң мөһим белегез, мин һеҙҙе мәгәтер яратам һәм үҙемдең тыуған еремдә булыуыма мин гел шатмын. Һәм әлбиттә үҙегеҙҙең телегеҙҙе онотмағыҙ. Яңы ел менән бәхетле булығыҙ.
Радик булды, Юл Яхшин, безнең студиябыз кунагы, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Инде дә Радик сиңа караплай дип әйтәс килә. Без үзебезнең шурыбызда, замандашларыбыз арасында өлкән буын вәкилләрен без шул шәхес заманында дәврендә яшәдек дип горурланыр кешеләребез бар, шәхесләребез бар. Безнең балалар, оныклар, без Радик Юл Яхшин заманы кешеләре дип горурланырлык булсын. Моның өчен синең еракта күз күреме җитмәс араларда иҗат гомерең озын матур җырлардан үрелеп бара торган юл булсын. Рәхмәт һәм дускаем дип саулашам. Вакыт биреп килгәнеңә зур рәхмәт. Алдан ук туып киләсе яңа еллар белән төркемеңә, үзеңә, барасы юлларыңа тик уңышларына теләп калабыз. Зур рәхмәт. Күрешкәнгә кадәр, хөрмәтле туганнар.